Исәнмесез, минем исемем Гөлнар Сәфәрова, сез TMTV телеканалында музыкаль реалити-шоу «Яңа йолдыз» проектын карыйсыз. Бүген кастингның соңгы 5-нче көне. Димәк, бүген шушы проектта калачак барлык конкурсантларның исеме билгеле булачак. Әлегә алар бер-берсенә елмая һәм кочакланыша, ләкин иртәгәдән алар бер-берсенә конкурентларга әйләнә. Ләкин әйдәгез, әлегә вакытны ашыктырмыйк. Бүген соңгы көн, бүген 5-нче көн. Башлык әлеге көнне. Ә мин сезнең исегезгә төшерәм. Әлеге проект Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән гамәлгә куелды. Киттек конкурсантлар янына. Бу юлы жюри әгъзалары кем булыр? Әйдәгез хәзер бергәләп танышыйк. Алыштыргысыз Лина Арифуллина. Рәсәй актрисасы, режиссер, продюсер, бик күп телевизион проектларының авторы һәм җитәкчесе. Аның проектлары Фабрика звезд, Тюрк Вижн, СТС зажигает суперзвезду һәм башкалар. Шулай ук быел безнең белән кабаттан Зөлфәт Хаким, Татарстанның халык язучысы, драматург, шагыйрь, татар эстрадасына яңа сулыш алып кергән автор башкаручы, меңәрләгән татар халкының яраткан артисты. Быел Яңа йолдыз проектында жюри әгъзасы буларак беренче тапкыр Данир Сабиров. Җырчы, пародист, юморист, Татарстан Республикасының атказанган артисты. Тагын бер жюри әгъзасы Филүс Кахиров, Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты, Татарстанның алтын тавышы. Яңа йолдыз проектының жюри әгъзалары исемлегендә тагын бер исем, ул Ильвина. 2007 елда Барсмедиа компаниялар төркеме оештырган Йолдызлар фабрикасы аша танылган җырчы, дизайнер, продюсер. Gözlerime nazlı qarab yaratam seni disen, lakin şu matur hislerine nikiz batlı bilmisen. Yok qarama gözlerime, anda barda kulüne, gazaplan yüreğimne, bir ukrenşitte kurma. Рәхмәт, Алина, исәнме? Рәхмәт менә мондарак басыйк жюри каршысына. Син безнең Самара өлкәсеннән. Самара өлкәсеннән. Татарча сөйләшәсең? Юк, диде. Татарча җырлыйсың. Я только пою, да? Акцент сиздегезме, Зөлфәт абый? Прошу прощения за акцент. Ә мин сизмәдем. Ә аңлыйсыңмы сөйләгәндә татарча? Аңлый сөйләшә генә алмый. Да, понимаю очень хорошо. Филүс? Миңа бик күп нәрсә җитмәде. Тавыш мөмкинчелекләренә килгәндә дә анда белмим, мөмкинчелекләр бармы, юкмы, ансын да аңламадым мин. Тонализмы, нәрсәме, берәр кайда укырга тырышасыңмы, укыйсыңмы, нинди теләк бармы? Учиться собираешь где-нибудь или учишься? Нет, мне 32 года, все, что нужно, я уже отучилась. Понятно. Это для себя хобби, но ясно. Я стараюсь двигаться. Возможно, да, не моя тональность, но я не хотела показывать вот такую песню с большим диапазоном, хотела что-то мягкое, такое. Все повеселить понятно. Вас немного, чуть-чуть улыбнуть. Понятно, рахмәт. Кәйфеңне күтәрә алдымы, Эльвина? Минем сорауыма, эчемдәге сорауыма үзе җавап бирде. Ул әйтте, бу минем өчен бер хобби гына, кызыксыну, җырлау. Һәм мин шуны сиздем. Менә ул аның образы да шундый. Ул менә өйдә нәрсәдер эшләп йөргән вакытта үз-үзенә җырланып йөргән шикелле булды. Чөнки ул үзенең максимум тавышын күрсәтмәде. Ул
ничектер нидер характер күрсәтмәде ул менә между делом кебек. Беләсез, менә шуны между делом җырлап йөргән шикелле кенә минем өчен. Шуңа күрә ничек бәяләргә моны белмим. Үзенә рәхәтлек тапкандыр дип уйлыйм. Бу кастингка килеп, шундый телевидениега, мондагы теге бөтен организацион моментларны күреп, кызык бит ул. Менә кызыксыну өчен бик теге барысы да килеп чыккандыр дип уйлыйм. Линаның фикерен тыңлыйк та, аннан соң тавыш бирергә күчербез. Знаете, в отличие от моих коллег, вы мне понравились. Хочу разобраться. Я услышала одну очень интересную деталь в вашем голосе. Я хочу убедиться, правильно я услышала, или это просто мне показалось. Я так помечтала, скажем так, что вы это можете сделать. Поэтому попробуем сейчас еще раз спеть эту песню акапельно. Алина, вы поете эту песню с закрытыми глазами. Ну что вы делаете? Вы, закрыв глаза, вы при этом идете. Идете ко мне сюда. Я вам держу вашу руку. Я жду вас здесь. Встаньте, пожалуйста, ровно по этой линии. Настройтесь, пожалуйста. Подождите, не торопитесь. Подышите. Потому что сейчас посмотрим. Если это выйдет, то это выйдет. Если это не выйдет, то это не выйдет. Вы тогда подождите еще раз. Говорю, не торопитесь. Я как поднимаю микрофон, у меня рука начинает трястись. Я знаю, я это вижу. Поэтому хочу, чтобы поднялась рука и не тряслась. Понимаете? Потому что вы еще внутренне готовы. Закройте глаза. Дышите. Просто дышите этим миром, вот этой вселенной. Отлично. Отлично. А теперь вы берете микрофон и идете, закрыв глаза. Вы забыли, что вы закрыли глаза. И идете ко мне, не боясь меня. Идите. И дальше. Ләкин шул матур хисләрне Идите. ник исбатлый белмисен. Ко мне еще. Юк, карама күзләреңә. Фразы держите. Не останавливайте фразы. Анда барда күренә. Газапланган Идите. йөрәгемне бер үк рәнҗетә күрмә. Еще. Юк, карама күзләреңә. Еще. Рука немного. Анда барда күренә. Газапланган йөрәгемне бер үк рәнҗетә күрмә. У вас есть такие очень красивые ноты, такие серебристые. Знаете, это такие, конечно, если бы они так были стабильны, если их было бы много, это был бы супер. У вас такой очень, может быть, безумно интересный тембр, такой, как серебристый колокольчик. Страшно было? Страшно было. Не найти Темнота. эту руку. Да, было страшно. Но в этом была хрупкость, которая такая классная, которая прям реально. Не знаю, мне вот, я говорю, вот этот серебристый колокольчик, это вообще очень редкая штука. А у вас прям есть такой вот прям, и как вот эхо отдается. Это, ну, не знаю, мне понравилось очень. Спасибо большое. Вам спасибо. Алина Самара өлкәсеннән җырлады, жюриларның фикерен ирештердек, тавыш бирүгә күчәбез. Башлыйбыз, Зөлфәт абый. Мин мөмкинлек бирә алмыйм. Юк. Филүс, Мен мөмкинлек бирәм. бергә бер. Эльвина, Мин мөмкинлек бирәм. инде икегә бер. Данир, Үзем белән шын булсам инде мин мөмкинлек бирмим. икегә ике. Хәлиткеч тавыш Линаныкы. Лина фикер алышканда, син миңа ошадың дип әйттең. Хәзер ул сиңа алга үтү мөмкинлеген бирерме, юкмы? Иштәшәкбез. Я даю вам шанс. Спасибо большое. Эшкә ике, күпчелек тавыш әйе диделәр.
Йөрәгең хәтеремдә сулышымдай селәрең Кичен ятып иртәне торсам Телемдәге исемең Балларым еллап кала Сиңа барган юлларда Яратуым шын күңелдән Зинһар ялгыз калдырма Балларым еллап кала Сиңа барган юлларда Яратуым шын күңелдән Зинһар ялгыз калдырма Иркен İkinci kuplet neyle ikev? Gittik. Зәңгәр тимәң төшеп алган Кызыл пута биллеңдә Миңа мәңге онытылмаслык Эз калдырырың күңелдә Балларым йырлап кала Сиңа барган юлларда Яратуым шын күңелдән Зинһар ялгыз калдырма Балларым йырлап кала Сиңа барган юлларда Яратуым шын күңелдән Зинһар ялгыз калдырма Unuttun ayı. İyi bir iyi olsan bulayım. Молодец! Вкус айбет. Артур Сабиров. Данир Сабировның ике туган энесе түгел. Абыйсы да түгел. Дип уйлый күрмәгез. Дип уйлый күрмәгез. Фамилиядәшләр. Мамадыш районы шулай ук әйме бит? Ничек сен үзеңнең чыгышың? Данир аби белән күңеллерәк булды. Ул килеп кушылгач, рәхәт булып китә. Мин киресенчә кысылыбрак калдың кебек ул чыккач. Данир, ошадымы сиңа Артурның чыгышы? Миңа вкусы точно ошады. Чөнки үзеңнең җырыңны ишетү миңа көтмәдем дип әйтим инде әле беренче тапкыр. Җыры турында инде әзрәк нюанслар бар. Тик бәлки кем белә, хәзер коллегаларым әйтерләр, сиңа караганда да әйбәтрәк җырлый икән бу җегет дип. Менә хәзер Зөлфәт абыдан сорыйбыз. Хәзер әйтәм. Менә кичә Данир кыланып, кәпрәеп утырган булды. Имеш алар яшьләр алга киттеләр. Фольклор җырлаучы бар, халык җырларын җырлаучы бар, халыкчан җырлаучылар күп. Яңалык кирәк, анда ниндидер теге алга китеш кирәк. Үзе чыга дагы алмагачлары җырыннан җырак китмәгән, шулай бит индеме? Шундый стильдә куясың син. Данир син чыгып күрсәт менә шушы дустың белән хәзер теге ниндидер алга китешне. Яңа формат. Достымны яклап чыгыйм әле. Ул бит менә әле бәләкәй генә бер өлешендә хәтта биюләрен диләрен күрсәтте. Шулмы яңалык? Юк. Ул аларны ничек халыкка җиткергән күрсәтте. Күргәнең бармы? Аюлар бию. Юк, ансы бию, аны мимика, аның менә әле чыкты да. Менә мин шуны әйтәсем килә. Мин Данирны сөйлим. Син Данирны сөйлә. Алар икесе интләр бит катнаштылар хәзер. Данир алга таба үтә. Данирга мөмкинлек бирәсең. Мөмкинлек бирәм, Данир. Юк, шуннан да ничек җиткерәсең бит? Ансы да бар. Эльвина. Менә дөресен әйткәндә, мин монда профессиональ җырчы күрмәдем. Профессиональ артист та күрмәдем. Минем өчен бу нидер шундый менә үзең өчен генә уен көлке форматындагы шаярту гына кебек тоелды. Һәм мин әзрәк уйланып утырыйм әле, ярыймы? Лина. Дуэт был прекрасный. Прям как будто все это так как-то спонтанно и очень красиво. Благодарю вас, Данир. Это прям реально... Нет, поддержать ученика, это вообще, ну вообще, как сказать, участника, это здорово. Тем более у нас такое жюри креативное, оно очень такое, мне нравится. Второй вопрос. Давайте споем-ка посерьезнее. На вокальный конкурс давайте выберем какую-нибудь еще одну песенку, точнее там какой-то кусочек этой песенки, да, другого характера на татарском языке. Давайте. Җырлап карыйбыз, Артур. Әйдәгез. Стоп. Смотрите. Знаете что? Вот я так и поняла, так и будет. Я вам сказала, споем, вы сделали шаг назад, тут же взяли микрофон и начали петь. И я спросила другую песню. Вы не настроились. Вот это проблема юмористов. Они все сразу вперед, бегут и так далее.
импровизация, а здесь глубина, здесь вокал. Это нужно переключиться из одного мира, переключиться в другой мир. Вы так быстро это делаете, я вам не поверю. Поэтому я специально это сделала, сделайте это. А вы так поправили пиджачок, раз, и только хотели открыть рот и уже петь. Не получится у вас. Поэтому давайте удивите меня сейчас, чтобы реально я увидела у вас еще какую-то глубину. Я настраиваюсь сейчас. Когда человек озвучивает, значит, он этого ничего не делает. Да, просто делайте, и все называется. Китмәдең ялыгыз калдырып, вәгъдәләр биреп киттең, яшәве йөрәк яндырып, шуңа да бигрәк җиттең. Юлымда синең эзләрең, суымда синең шәүлә, гел сине эзли күзләрем, сине яшерен йолдыз мәллә. Юлымда синең эзләрең, суымда синең шәүлә, гел сине эзли күзләрем, сине яшерен йолдыз мәллә. Да, спасибо. Все. Артур, без хәзер тавыш бирә башлыйбыз. Әгәр дә сиңа мөмкинлек бирәләр икән күбесе, димәк син үтәсең, юк икән төшеп каласың. Барысы да аңлашыла, әйме? Зөлфәт абый. Мин мөмкинлек бирмим. Бирмисез. Филус. Мин мөмкинлек бирмим. Эльвина. Мөмкинлек бирмим. Данир. Чыгып та җырладың, чыгып та бейдең, бергәләшеп дуэт та булдыгыз. Син мөмкинлек бирәсеңме, юкмы? Партнерыңа ничек бирмисең инде? Бирәсең? Бергәләп башкаргач. Мин мөмкинлек бирәм. 3 кеше юк диде, Данир әйе диде. Лина. Я вам шанс не даю. Артур 4 кеше юк диде, шуңа күрә сәхнәләрдә күрешербез, ләкин син юморист ролендә. Пока. Пока. Тәрәстүбем яран гөлләр, кояшка елмаялар. Сөйләсәм йөрәк серләрен, аларда моңаялар. Ак яран, төзәлми күңел ярам. Җавап эзләп мин сорауга, уемда сиңа барам. Ак яран, төзәлми күңел ярам. Җавап эзләп мин сорауга, уемда сиңа барам. Үзенең чиратын көтеп алды, чыгышын ясады. Сезнең фикерләр. Эльвина. Миңа калса, бүгенге чыгышың синең өчен күбрәк, беләсең, менә теге үзең өчен кебек. Үзеңә менә удовольствие, рәхәтлек алгансыңдыр дип уйлыйм мин. Мин күбрәк синдә менә шушы рәхәтлек хисе алу, барып кайтыйм әле, карыйм әле, ничегрәк икән бу дигән кебек булды миңа. А вы хотите прям артисткой быть? Да, честно, не буду лукавить, да. А какой? Ну, знаете, во-первых, наверное, энергичный. Энергетичная, вы же не можете все время быть как заводной апельсин, а выходить все время, да, и куролесить. Либо вы клоунесса, которая все время будет всех веселить. А вот, допустим, в репертуаре известных и уважаемых артистов всегда есть разные песни. В рамках одного образа есть и лирические, есть и энергетичные, есть и быстрые, есть и грустные, есть и печальные. Поэтому вот вы, для меня вы кто? Просто немножко не понимаю. Вы вышли такая, как из фильма «Убить Билла». У вас такое кимоно, я думала, сейчас, наверное, какой-нибудь тэквондо будет. Это первое. Второе, вы сделали такую угу песню такую прям, знаете. Я просто хочу понять, где ваша женственность, можете ли петь женские песни. Попробуйте найти, спеть нам сейчас какую-нибудь женственную песню, показать именно вашу не энергетичность, а вашу душу,
ваше какое-то вот такое, знаете, потому что сейчас вы такая, которая на коня на скаку остановит, горящую избу войдет и вообще все что угодно сделает, да, вот такое энергетичное. Можете показать нам вот женственная хрупкость, какую-то такую тонкость, деликатность? Мне кажется, это очень свойственно восточным женщинам, да, как-то такие вещи. Вот хочется это увидеть. Güzel, әйдә, җырлап карыйк. Авыл кишесіне сағынып, қайтам кеткен ізлерден. Яллар өткен тик біз генә, біраз гына өзгәргән. Шишмәләрдә кіреләр чайқап, шәшімні тарыйм әлі. Синең белән авыл кишен, бер кайтып урыйм әле. А вот мне кажется, что вы себя обманываете. Вы вот такая. И такая намного интереснее. Потому что до этого у меня такая была ученица Лена Кукарская на «Фабрике звезд» с Максимом Фадеевым. И вот такая же, давай помаленькая, лучше там с пляжем. Вот этот хит мы придумали. До этого вы были Лена Кукарской. Но здесь вы сейчас другая. У вас трепет ресниц появилась такая какое-то обаяние, манкость. Мне кажется, вам нужно определиться, потому что когда сказали, я хочу быть энергичной, это для вас неправильно. Это какие-то ваши мечты, вас не в органике вашей. Спасибо. Филис, тавыш мөмкинлекләренә нәрсә диярсең? Менә әле генә акапельно җырлап үтте. Тавыш мөмкинлекләре белән проблемасы юк аның. Ну, әлбәттә әле шитергә кирәк, ул тавышны эшкәртергә кирәк. Ул бигрәк тә хәзер әйтеп уздылар да, менә Лина әйтте дә, менә бу өлкәдә сиңа хәзер эшләргә кирәк дип. Бу өлкәдә бигрәк тә тавышның өстендә эшләргә кирәк. Чөнки анда тавыш йомшак чыксын, диапазоны киң чыксын, һәм ул иркен булсын өчен анда менә моннан эшләргә кирәк. Шуңа күрә, әгәр дә артист, җырчы буласың килсә, син инде менә бу сүзләрне исеңдә тот. Безнең кастингка килгәннәр арасыннан лидер район ул Мамадыш булса, иң еш кабатлана торган исем ул Гүзәл. Бу Гүзәл проектта кала алырмы? Хәзер беләбез. Зөлфәт абый? Мен мөмкинлек бирмим. Филис? Мен мөмкинлек бирмим. Бирмисең. Эльвина? Мен мөмкинлек бирмим. Данир? Бирмим. Лина? Ну, мой голос не спасет вас, но тем не менее я за то, что вы были в проекте. Лина мөмкинлек бирде, ләкин Гүзәл күреп торасың, жюри әгъзаларының 4-се мөмкинлек бирмәде. Шуңа күрә без сиңа рәхмәт дибез һәм проекттан озатабыз. Иренең тәүге кат үпкәнен, назлардан башларым киткәнен, бәхеттән исердем икән дим, хәтерлим, барында хәтерлим, хәтердә ул чаклар, хәтердә без яккан учаклар, кадерле мизгелләр, кадерлим, хәтерлим, барында хәтерлим. Айгөл, исәнмесез? Рәхмәт. Тыңлап киттек. Жюри әгъзалары сезне тыңлады. Инде хәзер сез жюри әгъзаларын тыңларсыз. Данир, ничек сиңа Айгөлнең чыгышы? Гомумән алсак, безнең татар халкын, татар мөхитен, өлкәннәрне, апаларны, абыйларны, минем әтиән яшендәгеләрне менә шулай җырларга кирәк диерләр иде алар.
Ләкин үземнең күзлектән әйтер идем, миндәге проблема гомергә, миндә элек үзенә күрә җыр конкурсларында йөргәндә, мине гел урында калдырмыйлар иде. Но обязательно приз зрительских симпатий дип берәр диплом тоттыралар иде. Это самое главное дип әйтәләр, иң мөһиме менә тамашачыга шау. Менә үземнең фикергә килгәндә иде, мине әллә ни илһамланмадым, ләкин беләм, менә бу тавышны ошатачак безнең халык. Эльвина, Айгөл, сез бит уже инде мин сезне экраннарда күргән бар. Шулаймы ни? Әйе. Сез бит инде җырлыйсыз. Һәм сез менә мин ялгышырга мөмкинмен. Бәлки шушы җыр булгандыр. Телевизион форматта минем сезне күргән юк. Димәк, шундый җырга ошаган җыр. Мин сезне экранда да шундый образда күрдем. Хәзер дә шундый образда күрәм. Менә теге экраннан төшкән кебек кенә булдыгыз хәзер. Тавышыгыз матур, чыннан да. Сез бит инде менә съемкаларда катнашкан кеше, шундый әзрәк кенә сәхнә артын күргән кеше. Һәм сез аңларга тиешсез проект гомумән нәрсә икәнен. Монда мин нидер шундый, беләсезме, сез характер күрмәдем. Әйе, тыйнаклык, әйе, матур тембр. Әмма дә ләкин без чыннан да эзлибез аерылып торучы кешеләрне, аерылып торучы җырчыларны. Сез моны санамагыз, мин сезне теге ничектер тәнкыйтьлим дип. Бәлки сез әле аны күрсәтеп бетермәгәнсездер. Әле вакыты җитмәгәндер. Шуңа күрә әзрәк кенә әле сез инде бу юнәлештә эшли башлагансыз икән, күбрәк карарга, кызыксынырга, әйе, төпшенергә кирәк. Яхшымы? Ленның фикерендә ишетәсебез килә. Ну, до как раз высказывания Львины я прям почувствовала, что вы уже такая профессиональная, вы очень опытная. То есть у меня ощущение такое, что я присутствую не на кастинге, а на концерте. Потому что вы держитесь уже как профессиональная артистка, вы поете уже, ну прям все видно. Мне кажется, что в конкурсной составляющей, ну здесь немножко другая история. Вы не проявите себя. Потому что здесь немножко эксперименты, всякие различные вещи, которые, наверное, могут вам в какой-то степени навредить, вот, на мой взгляд. Поэтому, вот, не знаю, вы настолько уже готовы, что я даже не представляю, что делать вам в нашем конкурсе. Зөлфәт абый, башлыйбыз. Мин мөмкинлек бирмим. Филүс? Мөмкинлек бирмим. Эльвина? Мөмкинлек бирмим. Данир? Бирмим. Лина? А я даю вам шанс. Лина безне соңгы арада гаҗәпләндерә. Ул шанс бирәм диде. 5 кешенең берсе генә шанс бирде, кызганычка каршы Линаның тавышы сезне проектка үткәрә алмый. Чөнки берәү генә ул тавыш. Айгөл, без сезнең белән сау булашабыз. Yaratsan idim yine, yaratsan idim yine, yaratsan idim yine. Uylarımda yalnızım, başkalardan neheme tezliyim. Lakin tabılmışım ki sen tutarasın bu boşlukla. Eytesin gile dostlarga, lakin tınlamaslar ağlar. Min anladım şunu, sen tutarasın bu boşlukla. Мен сенеке, сен менеке түгел. Боларбыз біз айрым, бәхет табармын. Кис ярылыш болды бүгін, қайда сен анда менің бәхетім. Мен шулай ойладым, бұл дұрыс түгел еді. Негіне болмасын, біз бірге түгел. Ұнаттым, қабатлым, сен менің көңілін қанақлы. Tanımam, senin isminle min işitsem, hem sizmem. Hisler uyanğandı ko'ngilda,
Ketüeme min ötkenmiyim Bizning yazmışqa üşenmiyim Belki özümne min yalğanlıyım Tağın Ташлама, ташлама. Рәхмәт, егетләр. Әйдәгез, мин сезнең уртагызга кереп басам. Эл һәм Джей дуэты. Кайсыгыз Илнар, кайсыгыз Элнар? Илнар, Элнар. Бу егетләрне Зөлфәт абый һәм Лина инде таныйлар дип уйлыйм, чөнки алар узган елны безнең кастингка килгәннәр, шулай бит? Әйе. Мин бит ялгышмыймы? Әйе. Килгәннәр иде, Да, ләкин тут я смотрю знаком просто. знакомые лица, да, они участвовали. Зөлфәт абыйлар үзгәргәннәрме? Мин хәтерләмим аларны. Хәтерләмисез? Юк. Я минем Мин хәтерлим, сез аларга юк дигән идегез. Минем яшьтә бар бит инде. Менә ана ул речитативны әйтәле син менә текстын, менә хәзер микрофонга. Мин синеке, син минеке түгел. Булар без айрым, бәхеттә бармын. Хисләр ялгыш булды бүген, кайда син янда минем бәхетем, мин шулай уладым, бу дөрес түгел иде. Чыктым аркылы күпер. Менә бу буламык нәрсә бу? Менә бу. Аңлатыгыз әле миңа. Юк, речитатив, но Ышыралаштыргалаганда гынадырла. Мин теге булай, минем слух начар түгел. Мин аңламагачан зритель аңлыймы, юкмы? Эльвина, син аңладыңмы? Белмим. Мин просто егетләргә карап утырдым. Син ошады, син Миңа биеп ошады. утырдың. Чөнки текст өстендә эшләп була, авторлар белән эшләп була. Мин күрәм бу егетләрдә, бу егетләр белән эшләп булачагын күрәм. Чөнки Зөлфәт абый белән аерым текст өстендә утырырбыз, Зөлфәт абый. Авторлар белән эшләргә була шунда. Миңа ошады яңа юнәлеш, миңа ошады аларның образлары стиль, модный. Эльвина, миңа менә җыр башланганда миңа ошады. Ага, мен әйтәм, бу цепляет, урысча әйткәндә. Әйе, цепляет. Менә теге арып укый башлагач, минем шунда нәфсем кайтты. Практика бераз азрак татар телендә. Мин Екатеринбургта яшим. Килдем 13 сәгать килдем. Монда катнашыр өчен. Но син ярар, Екатеринбургта яшисең, русча әйтмешли, а мы причем? Юк, Зөлфәт абый, Екатеринбургта яшәп, татар телендә сөйләшергә тырыша, татар телен сакларга тырыша. Но бу минемчә үземчә язам, шуңа бераз может грамотность азрак булырга. Мактауга лаек. Бу текстны син үзең яздың. Үзем. Шуның өчен шуңа может дөрес булмас. Бәлки язмаскадыр, әйме? Юк, бәлки башка кеше язарга тиестер сиңа. Син үзең яз. Әйтәс килгән фикереңне. Шул текстны бир. Ну, бер редакторга бир. Ул син аңларлык итеп аңлашыл. Евро ремонт эшләп бирерләр. Рәхмәт, Данир. Мин сөенәм яшьләр яңа юнәлешкә тартылганы өчен, чөнки барыбер ни дисәң дә телебез сакланып кала. Яңалык кирәк ул әлбәттә, бу заманча, бу әлбәттә инде теге безнең өлкән яшьтәге артистлар булай җырламый, но нишлисең, замана тәк тормый. Шуңа күрә мин татарда аның теге рогада булсын, рэбада булсын, татарча булсын. Лина, что скажете? Напомните мне, пожалуйста, что я им сказала в тот раз? У нас с дикцией были проблемы с дикцией. Да, и вы еще тогда делали пробку упражнений. Да, совершенно верно. Берем пробку в рот, 1 и 2. И вот теперь читайте ваш первый текст. Тагын бер җәй, гомерләр үтә икән ул, ишәм салкын чәй. Стоп, убирай пробку, говори то же самое без пробки. Поехал. Тагын бер җәй, гомерләр үтә икән ул. Значит, смотри, вот это каждый день по 15 минут. Вы стали лучше. Реально, у вас стал более сбалансированный дуэт, вы стали друг друга чувствовать. У вас вокал изменился, он стал лучше. С точки зрения теперь концепции, как бы, да, ну, относительно текста, так сказать, здесь, уважаемым коллегам, лучше знать, и, наверное, нужно прислушаться, если вы поете на этом языке. Я это понимаю, да. Да, надо все чувствовать, понимать, правильность языка, да, быть аутентичным. А играть там, я типа гость, но я учусь, это плохо, да, как бы, либо ты это делаешь, уважаешь, либо ты не делаешь. Но у вас, я думаю, что путь все впереди, вы хотите, я вижу у вас в глазах страстное желание, знаете, поэтому очень признательно. Вопрос в другом.
Теперь как продюсер меня интересует. Смотрите, когда я слышу ваш вокал, потом я слышу ваш речевой бит, да, вот вашу историю, я теперь не понимаю по тембру. А мне теперь, знаете, я не понимаю, либо вы продолжение его голоса, только вы говорите речитативом. И я теперь как продюсер хочу понять соединение ваших голосов. Ведь соединяются вот так, не просто так. Кто-то должен быть ниже, мочить там ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, да, а кто-то в довершении его тембра продолжать эту историю. Как бы получается как бы второе я, альтер-эго. Я немножко не понимаю вас по тембру. Сейчас как хитовый продукт вы не выходите на этот уровень. Поэтому либо вы, если есть возможность, читаете, а речевой вокал вы можете заниматься чуть пониже. То есть, грубо говоря, его вокальная история, он своей тональности, ты-тым, а вы чуть-чуть пониже и порапиднее. Если у него слишком мелодическая история, а у вас должно быть более фундаментально, тогда это получается контраст, тогда это получается два образа, тогда это получается вот то, что вы сейчас придумаете название, очень даже неплохой продукт. Сейчас я Тенор и баритон получается. Ну, допустим, да, хотя бы разница. Либо вы должны один в один его прям копировать, как будто это его второй голос, скажем так. Но этого не хочется. Можете сейчас попробовать, только с уважением к тексту. Пониже, да? Чуть-чуть пониже. Попробуйте. Сейчас как раз мы и поймем, можете вы это сделать или нет. А мы можем даже запустить это под фонограмму, чтобы вам было удобно, потому что без музыки это звучит очень странно. Мы сейчас вам запустим еще раз вашу минус, да, ваша вокальная история. Попробуйте чуть-чуть прокачать. Тогда смыслы разные. Вы несете один смысл, а вы несете другой смысл. Тогда я понимаю фишку вашего дуэта. Попробуем? Да. Давайте. Әйдәгез. Yaratsan idi mine, yaratsan idi mine, yaratsan idi mine. Uylarımda yalnızım, başkalarda mehabbet özleyim. Lakin tabalmışım ki sen tutarasın bu boşlukta. Aydesin kile dostlar, lakin tınlamazlar. Ağlar, min ağladım şuna, sen tutarasın bu boşlukta. Мен сенікі, сен менікі түгел. Боларбыз біз айрым, бәхет табармын. Хислер алғаш болды бүгін, қайда сен анда менің бәхетім. Мен шулай ойладым, бұл дұрыс түгел еді. Не гүнә болмасын, біз бірге түгел. Ұнаттым қабатлын, сен менің көңілім қанатлы. Спасибо, спасибо. Да, сейчас это лучше. Понятно, что вы сейчас сразу окунулись в воду. Я переживаю, что вы там вышли из зоны комфорта. Но сейчас это объемнее, сейчас это интереснее. И для этого вам, конечно, это нужно прокачать. Да, как бы выучить. Но сейчас в таком формате это очень продаваемая история. Она интереснее. Рәхмәт бик зур фикерләр өчен. Хәзер тавыш бирергә күчербез. Элнар һәм Илнар. Ничек уйлыйсыз, сезгә жюри әгъзалары алга таба үтәргә мөмкинлек бирәме, юкмы? Әйе? Әйе. Аларга әйе кебек тоела. Хәзер беләчәкбез, Зөлфәт әфәнде. Яқты күңелле егетләр эшләргә яхшылыкка омтылалар, камиллеккә ирешергә тырышалар. Мин карап торам, менә мин теге әйткән тәкъдимнәрне истә тотып, мин аларга мөмкинлек бирәм. Рәхмәт. Филүз. Мин мөмкинлек бирәм. Рәхмәт. Эльвина. Мин мөмкинлек бирәм. Данир. Алар бит икенче тапкыр килгән. Ничек инде тагын Телегезне шымартып җибәрсәң, тем более мөмкинлек бирәм. Элина. Ну, чтобы не было третьего случая. Я даю вам шанс. Без проблем. Даю шанс. Спасибо. Иң мөһиме, Эллар белән Эллар алдагы этапка уза. Рәхим итегез. Рәхмәт.
Şiyeli dağ, sirli dağ, başucunda yıldız yanar. Yaktı yıldız, yansa yağız, işimizler çiriye domar. Şiyeli dağ aşıraştırdı matur yaşlık irdesinde gül beylemi yatıp kaldı. Şiyeli dağ итегінде. Филюс, ничек сиңа Ларисаның чыгышы? Миңа ошады. Тавышың бик ягымлы. Ул май кебек ятып барды. Теге фраза отдельно жырланмады, айрым жырланмады, һәрберсе менә кушылып, бер-берсенә китте. Зөлфәт абый, Филюс сөйләгәндә сез килешкеп менә башыгызны селкеп утырдыгыз. Әйе, монда ничектер органично килеп чыкты җыр. Үзе бернинди хәрәкәте булмады, әмма ниндидер күңел хәрәкәте бар иде. Җыр белән, тавыш белән чыкты ул аны. Монда булар кирәк түгел, ул һәм ул аның булмады да, ничектер тыйнак кына, матур гына. Миңа ошады. Эльвина, Менә миңа бер җыр җитте. Теге миңа бар да аңлашылды. Минем сезнең икенче җырыгызны инде тыңлыйсым килми. Лина, что скажете? Спойте гамму. Знаете, что такое гамма? Миннән сорый гамма нәрсә ул ди. Беләсең, мин вообще җырламыйм. Җиде нота. До, ре, ми, фа, соль, ля, си. Это называется гамма. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Да, спасибо. Отлично. Вы не занимаетесь? Нет, просто так поете. Я пару уроков у меня было у Мингола Галиева. Это мало. Это мало, ну пару да. уроков. Это первое. Второе. Вы очень форсируете звук. У вас педагог, вы взяли 2 урока, видимо, до 3-го не дошли. Вы берете ноту и на нее форсируете. И так каждую ноту вы все время форсируете. Вы поете как труба такая. Давите на ноту, если так перевести языком. И вот это форсирование, оно такое тоже вас не очень красит. Поэтому вот по вокалу я считаю, что нужно очень еще много заниматься, потому что по вокалу очень неустойчиво. Интонирование и форсирование – это 2 вещи, которые у вас есть. И они, к сожалению, они серьезные. Поэтому даже природные данные и ваше обаяние не спасет. Нужно заниматься. Спасибо. Яңа йылдыз проектның катнашучысы Лариса ул Мамадыштан проектта кала алырмы, юкмы, хәзер беләбез. Зөлфәт әфәнде. Әйе, мин мөмкинлек бирәм. Зөлфәт әфәнде мөмкинлек бирде. Филюс. Мин мөмкинлек бирмим. Юк. Эльвина. Мөмкинлек бирмим. Данир. Мөмкинлек бирмим. 3 кеше инде юк дип җавап кайтарды. Лина. А я вам шанс не даю. 4 кеше юк диде, шуңа күрә без синең белән бүген әлеге проектта саубуллашабыз. Рәхмәт килүең һәм катнашуың өчен. Deyip gittiniz mi? Koyunlarda yeri diye sağınıp bittiniz mi? Selam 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 Koytur deyip gittiniz mi? Koyunlarda yeri diye sağınıp bittiniz mi? Ey aşıgıp koytup gilemine koydam kürem deyip Tuğan yakın öz balasın Kütkenligin bilem bit Kütkenligin bilem bit Selam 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 Koytur deyip gittiniz mi? Koyunlarda
yeri diye sağını büttügüz mü? Selam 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 koştur deyip küttügüz mü? Koyunlarda yeri diye sağını büttügüz mü? Низу рахмет. Рәхмәт, Зөфәр. Сез аңладыгыз инде, диме? Нурлатның сулары, һавалары шундай ахрысы. Зөфәр булай гына чыкты да, хат, кабынып китте шундый. Илвин аптырап китте ахрысы. Минем кебек үк, име? Хоп, булды. Беренчедән көтелмәгән булды. Ай, мин курыкмадым. Шундай дәртләнеп киттек, ничектер инде шулайрак моңсуланып утыра идек инде без. Барыбыз да уянып, но энергетика шәп. Нурлат энергетикасы сразу күренеп тора. Нурлат инде. Әйе, теге үзенә сразу бөтен вниманиены үзенә алды. Ул яктан молодец, үзенең харизмасы бар, оялмый. Ничек хис итә, гадилек шундый, ничек хис итә, шулай эшли. Теге уйлап торам, матурмы, начар, менә миңа шулай кайфово. Һәм шулай эшли. Теге вокал ягыннан килсә, әлбәттә, монда әле бик күп эшләргә кирәк, вокал ягыннан. Булай сез миңа ошадыгыз. Шундый ничектер, белмим, шундый күңелгә рәхәт булып китте инде. Зөфәр, Данирга игътибар ит, шулай елмаеп утыра, димәк аңа да ошаган. Кәефне күтәрдегез әйе. Шундый әйт, Эльвин әйткәнчә инде теге шундый көтмә, башта тордың да нишләп басып тора мен безгә. Хаба, киттең теге. Кыл булды. Выкыл иде баштан, вкыл булды. Әйе, просто теге кабыздык. Мен башта Кара Орманны җырлар дип уйлаган идем. Һәм Филис, ничек ошадымы соң үзеңә? Юк, миңа ошады, ошамады да түгел монда. Монда Сездә юк, менә сезнең ошады, ошамадыдан чыгып. Көтелмәгәндә булды бу, көтелмәгәндә чынада. Мин аңлап та өлгермәдем. Вспышка. Әйе, монда анализ ясарга миңа вакыт та калмады, нәтиҗә ясарга. Чөнки башта мин көттем чынанда бер әкрен генә ниндидер бер шундый сузып кына теге көй була дип инде. Һәм ул шулай күзләре белән дә, үзенең торышы белән дә, гәүдәсе белән, күзләре белән менә шушыңа әзерләде. Мин хәтта менә шулай урынымнан әзрәк калкулана да башладым. Менә шулай әзерләнеп көткәндә кинәт кенә булай тиргәч, мин аңламый да калдым нәрсә булганын. Шуңа күрә мин бер нәтиҗәдә ясый алмыйм хәзер. Әле анда догадагы кебек бэклар китте бит. Юк, бу бит шунда да бер концертка бер номер бу, беләсезме, шундый менә. Менә Эльвина, концертыңа әзер номер без инде күрәбез. Лена, вам мой совет. Все, что сказали, там, энергетики, соглашусь, реально много. Но мой совет, как человека, который работает уже 35 лет с артистами и воспитала огромную плеяду артистов. Мне есть чем гордиться. Не выбрасывайте всю энергию. Артист должен работать с тайной. Вы нам вывалили все, а постарайтесь чуть-чуть не додать. Вот если вы чуть-чуть не додали бы, мы бы за вами бы дальше, а еще хотим, а еще хотим. А вы так перестарались, вы нам все вот сразу накрыли весь стол со всеми блюдами. А нам нужно было потихонечку, аккуратненько, понимаете? Если вы это сделали, мы могли бы вас просить вторую песню, еще что-то. А вы сейчас сразу все отдали. Поэтому артист, великий артист, сильный артист тот, который чуть-чуть не додает, чуть-чуть оставляет, чтобы потом зрители снова вернулись. Поэтому просто имейте это в виду. Да, как бы не вываливайте все, а наоборот, тяните нас за собой. Хорошо, спасибо. Зөфәр, тавыш бирә башлыйбыз. Зөлфәт әфәнде. Мин мөмкинлек бирмим. Филис. Мөмкинлек бирмим. Эльвина. Мөмкинлек бирмим. Данир. Мөмкинлек бирмим. Лена. А я даю вам шанс и помните о том, что не надо все, нужно интриговать. Дүрт кеше юк диде, ләкин бик сирәк кенә әйе дип әйтүче Лина, сиңа әйе диде, ләкин бер тавыш аңлыйсың, сине алга үткәрә алмыйсың. Зөфәр, рәхмәт килүеңә, без синең белән сау булашабыз.
Күңелемә язлар кебек кердең, мәҗбүр иттең мине сөяргә. Гашык була байдай күзләреңә, телидем җаным дияргә. Хәзер инде зинһар онут мине, күңелеңнән җибәр еракка. Газапламас өчен бер-беребезне, нинди әмер бирик йөрәккә. Рәхмәт, Чулпан, исәнме Чулпан. Бүтән кеше үзенең анкетасында язган, мин бала чактан җырлыйм, бала чактан җырларга яратам. Чулпанның анкетасында язылган. Ул стоматолог-хирург. Данир, рәхмәт, синнән башлыйбыз. Миңа менә каушавың чыкты һәм сүлпән булды тавышың, ләкмәүләр күп булды, нотага ләкмәүләр. Эльвина, сәхнәгә моңарчы чыкканыгыз булдымы сезнең? Булды, ләкин соңгы вакытта чыкканым булмады, шуңа да. Сизелә, чөнки сез сәхнәдә үзегезне бик теге авыр сезгә сәхнәдә, җиңел тота алмыйсыз. Чиктер бер урыннан икенче урынга теге урын тапмаган шикелле. Менә шул сизелде. Әлбәттә каушыйсыз. Сез түгел, бездә каушыйбыз әле монда, сөйләгәндә. Телләр бәйләнеп бетә. Ләкин мин сезне аңламадым. Дөресеңрәк, үзегез матур. Стильле, күлмәге матур, стильле, эффектны, бер сүз, теш тидерлек түгел. Менә инде вокал ягыннан караганда, монда әле эшләргә кирәк. Чөнки мин сезнең аерым ниндидер бер мин сезне аермаячакмын башкалардан, беләсезме? Ниндидер менә сез җырладыгыз хәзер Чәчкәнең җырын. Шулык теге ул эшләгән әйберләрне эшләргә тырышасыз, сез әйме? Нидер үзегезнеке булырга тиеш. Мин әле аны тапмадым. Лина? Мне кажется, что вы прекрасный врач. Да, вы же врач. Вы не обижаетесь. Но мне кажется, просто, может быть хорошим врачом. Ведь то, что, допустим, петь, вам никто не запрещает. Вы можете петь караоке, дома, где угодно абсолютно. Просто то, что и чем вы хотите, как я так понимаю, наверное, посвятить, это требует огромной колоссальной работы. Вокальной прежде всего нужно учиться, потому что вы не интонируете правильно сейчас. У вас очень много фальшивых нот. Просто так ради праздника, ну, наверное, да. Но чтобы посвятить этому жизнь, значит, тогда вы должны реально оставить стоматологию и серьезно заниматься вокалом от начала до конца. Филюс, Зөлфәт абый, әйтер сүзегез бар? Әләни өстәп әйтерлек сүз юк. Шунысын гына әйтәм, җыр ул менә үтеп барышы гына кирип чыгыйм әле. Миңа бу кызык дип кенә әйтә торган әйбер түгел. Җыр, сәнгать ул бик җитди әйбер. Аның өчен, мәсәлән, мин үземнән чыгып әйтәм, мин бик күп еллар укыдым һәм әле дә укыйм. Ул Лина дөрес әйтте, сез үзегез эшегездә профессионалдыр һәм сез бик әйбәт кешегә охшагансыз, мин аны күреп торам. Ләкин конкурс, җыр, сәнгать ул бик җитди әйбер. Шуны гына әйтәм. Рәхмәт, рәхмәт Чулпан, без хәзер тавыш бирергә күчәбез. Хәтерләсәгез, Яңа Йолдыз проектының 2нче сезонында Илшат Мөхәммәтҗанов исемле катнашучы бар иде, ул стоматолог иде һәм ул финалга узды. Минем янәшәмдә Чулпан, ул шулай ук стоматолог, хирург. Ул безнең проектка эләгә алырмы, юкмы? Хәзер жюри әгъзалары барысында хәл итер. Зөлфәт әфәнде, үтәме, юкмы? Мин мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирмисез алга таба үтәргә. Филүс? Мөмкинлек бирмим. Эльвина? Мөмкинлек бирмим. Данир? Мөмкинлек бирмим. Лина? Ну, я не даю вам шанс. Чулпан 5 кеше дә юк дип әйтте, шуңа күрә бәлки бу Худайдан бирелгән берәр шундый билгедер, име?
бүтән якка барырга, бүтән якка хәрәкәт итәргә яңа йолдыз проекты Чулпан белән сау булаша. Рәхмәт. Nişik taşlap gidim, nişik yalğız idim, seni boynuna üsken tallarını. Ağa şişmelerde, bilmem nişelerge de, taşlap gide almamalarını. Gidesem doğan yaktan, şiddete tapmam, yaşarımına gelir canına dili gelir. Jırlıyım doğan yakta, jırlıyım sizden hakta. Koyun narını bilen bir gelir. Jırlıyım doğan yakta, jırlıyım sizden hakta. Koyun narını bilen bir gelir. Камиля, рәхмәт. Рәхмәт, әйе. Камиля, син телевидениедә диктор дидең, әйме? Син ниндидер тапшыру алып барасыңмы, репортажлар ясыйсыңмы? Мин хәбәрләр тапшыруын алып барам урыс телендә. Хәбәрләр тапшыруын алып бара, һәм менә шулай итеп татарча җырлый, музыканы да бик ярата. Жюри әгъзалары синең чыгышыңны истә калдырганнармы, юкмы? Хәзер аларның фикерләрен белешебез. Данир, әйдә синнән башлыйбыз. Карап торуга бик матур кыз үзең. Ләкин җырлавың бу Филүснең хикәясе тагын. Бүген бик күп менә шундый ни җырчылар бездә. Тотада миңа ыргыта, тотада миңа ыргыта. Чөнки Камиля безнең әле укытучы да, әйме бит? Вокал укытасыңмы, шуны сорыйм әле. Әйе, әйе. Ул укыта, ул диктор һәм ул җырлый. Менә мин тагын шушы вокал укытучысын күрәм инде. Дөрестән менә шулай дөрес итеп барысын да авызны ачып барысын да беләсең менә вот хочется освободить челюсть, немножко расслабить челюсть хочется. Русча әйтмәшле. Татарча әйт, авызыңны бушатасы килә диген. Филүс, нәрсә диярсең? Юк, монда дөрес әйтәләр коллегаларым, шуңа күрә артык өстисе дә килми. Менә миңа күңелем рәхәт сезне тыңларга. Бер сүзем дә юк. Ләкин монда дөрес әйтәләр. Монда мин үзем ул рамкалардан үз вакытында чыккан кеше. Миңа да бик авыр булды ул. Бер генә нидә тотырга үзеңне, менә шушы рамка эчендә генә тотырга. Чыгарга курыкмагыз. Лена. Смотрите, вам нужно определиться. Вы работаете одними и теми же инструментами, как ведущая и как певица. Понимаете, да? Потому что вот сейчас вы поющая ведущая. Или ведущая, которая поет. Это абсолютно разные парадигмы. Абсолютно разные инструменты. Да, это все одно публичное, но тем не менее это разные вещи. Поэтому вот сейчас, как вас, как певицы, поскольку вы пришли на певческий конкурс, я вижу заорганизованную певицу. Мне все понятно абсолютно, вы предсказуемы. Есть определенная заболтанность, вы уже вот и жесты, и вы все уже знаете. Вы для меня, вы не даете мне интригу, вы меня не тащите за собой, я все уже понимаю. И плюс, конечно, я все-таки четко вижу и чувствую диктора. И я сейчас вам все расскажу. Да? Поэтому вам нужно все-таки определиться. Это абсолютно разные инструменты работы. Если вы хотите просто на телевидении неожиданно, у вас вечеринка, взяли и спели, ради бога, вы блистательны будете. Но если вы хотите выбрать вот это главным в вашей жизни, я имею в виду вокальную сцену, вам придется изменять себе. Чөнки уйларга кирәк, кайсысы синең күңелеңә ятышлырак һәм кайсысы якынрак. Зөлфәт абый. Сез киң иттереп, матур иттереп елмайсагыз да ниндидер ичке киеренкелек белән җырладыгыз. Сез фразаларны ниндидер җырлап әйтмәдегез, шакмак бирдегез ничектер. Җыр агып бармады, менә ничектер, менә блоклап барган шикелле булды. Ничектер менә сезнең елмаюгыз, кыяфәтегез һәм башкаруыгыз ничектер тәңгәл булмады кебек.
Камиля, ничек уйлыйсың, жюри ағзалары син алдағы этапқа үткәрәчәкләрме, юкмы? Әйе. Әйе дип уйлыйсың. Әйдә карыйбыз. Зөлфәт абый, Мен мөмкинлек бирмим. Филүс, Мин мөмкинлек бирәм. бергә бер. Эльвина, Мин мөмкинлек бирәм. бергә ике. Данир, Мөмкинлек бирмим. икегә ике. Лина, Как всегда, сложно в этом случае. Но все-таки я хочу, чтобы вы определились. На нашем проекте нам нужны люди, которые понимают, куда они идут. Поэтому я даю вам время определиться. Я на Илдыз 4 вас ждем, а в этот раз я вам говорю нет. Камиля, күбесе юк дип җавап кайтарды, шуңа күрә барлык әйткән киңәшләрне тотып, без сине Яңа Йолдыз 4 проектында көтәбез. Рәхмәт, бик зур. Мин сине гомерем буена ашыклап барырмын җилләрдән, өзелсә барасы юлларым, күрермен мин күпергеләрдән. Син минем җанымның яртысы, яшисең йөрәгем түрендә, нур сибеп барасы юлыма. Балкыйсың күңелем күгемдә, мин сине гомерем буена ашыклап барырмын җилләрдән, өзелсә барысы юлларым, күрермен мин күпергеләрдән. Мин сине гомерем буена ашыклап барырмын җилләрдән, өзелсә барасы юлларым, күрермен мин күпергеләрдән. Диана, исәнмесез? Рәхмәт. 1 минут эчендә ул үзенең тавышының күп кырлылыгын күрсәтергә тырышты һәм минемчә килеп чыкты. Ләкин менә гөмерем дигән өчен Зөлфәт абый нәрсә дияр инде сиңа? Юк, аны төзәтеп була бит. Инде бер Тулайым алганда. бер чыккан ташка язылган җырны инде үзгәртеп булмый. Бу җыр миңа ошамады бер кайчан һәм ошамый. Әмма бу кызның мөмкинлекләре дә күп, таланты да бар. Миңа бик ошады. Мин яратам шундый стильне. Миңа калса әле бу җырда бик ачылып та бетмәгәнсеңдер әле син. Бәлки чит телдәге җырларны бик яхшы башкарасыңдыр дип уйлыйм мин. Мин шундый канәгать сезнең чыгышыгыз белән. Сезгә уңышлар телим. Рәхмәт, Эльвина. Данир, йөзең буенча синдә дә канәгатьлек ноталары сизәм бугай? Бар, әлбәттә. Эльвинаның юнәлеше инде бу. Чөнки үзе дә шезгарыларны җырлый ул шундыйрак форматта дип әйтик инде. Бу бит инде русча әйткәндә на любителя дип әйтик. Салат абый булса, по-царски так петь нельзя дияр. Мин үземә килгәндә миңа андый юнәлеш ошый, аны һәммәсе дә булдыра алмый, үземчә инде мин теге европейский формат дим. Шуңа күрә монда инде ул чыннан да теге киң кырлылыгын, теге татарча милизмнар булмаса да, татарча әйтелеш булмаса да, нәрсәдер ләктерә. Җыры стиле турында комментарий ишеттек. Филүс, тавышы турында нәрсә диярсең? Тавыш мөмкинлекләре турында. Тавыш мөмкинчекләре аның киң. Ул аны бу җыр белән күрсәтә алмады. Бу җыр аның өчен гади. Миңа калса киң диапазонлы, шундай бер бәлки лирикада, бәлки лирика түгел, киресенчә ниндидер драйвлы дип әйтимме соң, менә шундай теге бер мощный җыр белән чыкса, ул үзен бәлки икенче яклап
безгә яхшырак күрсәтә. Ул чыкканда мин мәсәлән башка төрле җыр көткән идем. Нидер теге масштаблы булмаса да менә панорамный җырны дидер. Бу шоуны караганда һәр вакыт шуңа игътибарымны салам. Кайчагында җырны дөрес сайламау конкурсантның үзенә файдасызлыкка күбрәк якынлайта. Шуңа күрә Безнең анда чираклар була, гадәттә Лина бирергә мөмкин. Әйдәм дә бу җырны җырлап кара дип. Хәзер аңа сүзне бирик әле, бәлкем чынлап та ниндер башка җыр җырлатырлар сиңа. Лина? Знаете, если быть честно, я вас не поняла, правда. Вот, не знаю почему. Во-первых, мне не понравился вокал. Он очень такой непричесанный, очень много было несмыканий, и я вижу вашу перестановку позиции. Я вижу, как вы работаете. То есть, как вы строите ноты, как вы их выстраиваете. Вот это я все это вижу, и мне вот это вот безумно все смущало. Мне не могло как-то... Вы не вдохновили меня, я не улетела от вас как артистка. Я видела сольфеджирование, я видела вот эту голосовую постановку, да, как бы, но я не видела вдохновения, я не видела сердечко, которое бьется. И поэтому вылезли все вещи, которые мне чисто профессионально были слышны. Несмыкание, да, как бы разные позиции вы берете, с разной позиции пристраиваетесь к нотам. Вот эту работу, рутину я видела, но по большому счету ее нужно убрать за кадр и нам просто петь. Вот, если бы это было в меньшей степени в такой, да, может быть, я бы лично ярче обратила внимание на вас как на артистку. Попробуем что-то новое дать, спеть. Ну, не знаю, но давайте дадим шанс, второй, попробуем. Менә синең хәзер икенче шансың бар, икенче төрле итеп үзеңне жюри әгъзаларына тәкъдим итү шансы. Алар сине икенче яктан ачырга тиеш. У меня дурацкий вопрос. Вам удобно на каблуках? Я вот чувствую, что вам очень неудобно. Вы наделись как-то слишком много. Мне ощущение показалось, что вам просто неудобно. Да, вот я прям вот этот пиджак вам мешал, и мне кажется, у вас еще каблуки очень неустойчивые. Ну, не знаю, это ваша история, но ощущение, что есть такое. Вы стоите как модель, но вы не работаете. Вот так вот. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. Стоп. Громкость — это не значит, что здорово. Представьте, что вы поете ребенку. У него маленькая ушная раковина, и сейчас он оглохнет просто. Ну, только с посылом. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can see your halo. Уши. You know you're my saving grace. Молодец. Halo. Хорошо. Halo, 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 halo. Ну да, это фирменно. Вот это сейчас прям реально мурашки. Лина этим ребенком, по-моему, была я сейчас уснула просто. Вот когда она вышла, я сразу ожидал вот что-нибудь такое. Просто. Бөтенсе дә үкчәдән торган икән бит, күрәсең, үкчәне салып бәрдек, пиджакны салып бәрдек, икенче төрле җыр килеп чыкты. Тавыш бирергә күчербез. Зөлфәт абый. Мин мөмкинлек бирәм. Филүс. Мөмкинлек бирәм әлбәттә. Эльвина. Мөмкинлек бирәм. Данир. Сикереп торган балага юк дип әйтеп булмый инде. Бирәм. Сикер алга таба, бирәсең. Лина. Ну, слушай, поскольку я тут тебя мучила, сняла туфли, За это тоже спасибо огромное. Да, сняла пиджак, и вообще я тебе шанс. Даю! Көтің, һәм кастингның бу туры аша үттең!
Инде иртәгәдән проектта калган егет-кызлар 2 командага бүленәчәк. Устазларның берсе Татарстанның халык артисты Зөфәр Хәйретдинов. Ул сәхнәдә үзеңне ничек тотасын, тамашачы мәхәббәтен ничек яулыйсын яхшы белә. Һәм моны устаз буларак егет-кызларга да өйрәтә һәм аңлата ала. Икенче төркемнең устазы кем булыр дип уйлыйсыз? Шулай ук Татарстан Республикасының атказанган артисты Артур Минхажев. Узак еллар дәвамында Казан егетләре төркеме составында җырлап, татар эстрадасында үз урынын булдырган һәм популярлык яулаган җырчы. Кастинг охырына якынлашты. 42 катнашучыдан бары 12се проектта калачак. Алга таба көрәш дәвам итүчеләрнең исемнәрен сез киләсе тапшыруда беләчәксез. Карамый калмагыз. Яңа йолдыз. Ничә көннәр, ничә сәгатьләр дәвамында барган кастинг ниһаять тамам. Командалар формулашты. Әлеге проектта калучы егет-кызлар сайланып алынды. Әлбәттә, үпкәләүчеләр, елаучылар, ишекне каты итеп ябып чыгып китүчеләр дә булды. Ләкин нишлисең бит? Бу кастинг иң-иңнәрне жюри әгъзалары сайлап алды. Алар белән уздырылачак мастер-класс, тренинг, дәресләрне алдагы тапшыруларда күзәтерсез. Ә мин Гөлнар Сәфәрова сезнең белән сау булашам. Исән сау булыйк, киләсе тапшыруда күрешербез.